Социаль хезмәткәрнең эш көне нәрсәдән башлана дисәләр, Мәрьям Харисовна утын кертеп мич ягудан һәм су ташудан дип җавап бирер иде. 86 яшьлек Гайша апа Галиуллина аны үз кызыдай көтеп тора. Сәламәтлеге какшаган ятимә карчыкның өй эшләрен эшләп кенә калмый, авырту сызлауларын да басарга тырыша. Аннан соң ул икенче әбисе Нина Суркова янына ашыга. Патронаждагы ике әби арасы 1 сәгатьлек юл. Әмма бармыйча ярамый. Нина Егоровнаны ул 10 еллап карый. Юл уңайыннан кибеткә һәм даруханәгә дә сугыла. Соңгы вакытта ешрак урын өстендә ятучы өлкән кешегә физик ярдәм генә түгел, җылы сүз дә кирәк. Өлкәннәр рәхмәтсез калмый. Нина Суркова үзенең көндәлегенә менә нәрсә теркәп куйган. Написала ей благодарность. Мин аңа рәхмәт сүзләре яздым. Нәрсә әйтсәм, шуны бер сүзсез эшләп куя. Барысында чын күңелдән башкара. Ул мәрхәмәтле, ягымлы. Без аның белән киңәшләшеп эшлибез. Мәрьям Газизҗанова карамагында 7 кеше. Барлыгы Гармония халыкка социаль хезмәт күрсәтү үзәгендә 50 социаль хезмәткәр 269 әби бабайны тәрбияли. Алар игелекле йөрәкләр, даруларсыз шифа һәм мобиль бригада дип исемләнгән программалар буенча эш алып бара. Хезмәт хаклары аз, һөнәрләрнең абруе әллә ни булмаса да, әби бабайларыбызның канәгать булып калуларын тою, рәхмәт сүзләрен ишетү хезмәтебезнең мөһимлеген бәяли диләр алар. Үстелеге белән бу организациягә килдем инде. Шундый картларны урамда күрәм дә, ничектер аларга ярдәм итәсе килеп тора инде. Шулай теләп йөри идем, ничек тә булса аларга ярдәм итәргә. Менә шушындый служба килеп чыкты, Аллага шөкер. Хөкүмәткә рәхмәт, шундый служба уйлап чыгарганнары өчен, картларны менә ничек әйтергә инде ярдәм итәр өчен инде шулай без киләбез әбиләргә. Алар безне үз кызлары кебек, үз балалары кебек каршы алалар. Шундый шатланалар, бала шатланган. Теге балаларга конфет бергә шатланалар, шуның кебек инде. Безнең дә киңелләребез булып китә инде, алар шулай безне шулай шатланып каршы алганнарына инде. Бу көннәрдә ул социаль хезмәт күрсәтү учреждениесенең иң яхшы хезмәткәре дигән Бөтен Россия конкурсының зона этабында катнаша. Тормышта үз урынымны таптым, яраткан һөнәремдә ихтирам казандым. Минем өчен иң зур җиңү шул ди социаль хезмәткәр Мәрьям Газизҗанова. Шуны кетеп торабыз, килгәнен килә, Аллага шөкер сөйләшә, кирәк әйберне әйтсәң, алып килә. Мәрьям кебек кеше юк анда дөньяда. Шуның хәле, анарга, герой труда бергә. Мәрьямга шуның хәле, бернәрсәне белеп эшли, бөтен матур иттереп, балконнарга хәле туңган булса эретеп яба. Бөтен тәмле татлы гомер итәргә анарга да. Бик яхшы эшче ул. Герой бергәннәргә минемчә.